Бүген Акыл Батл тапшыруында без 9 ай дәвамында барган белем көрәшенә йомгак ясарбыз. Финалистлар өч этап дәвамында сорауларга җавап биреп килде һәм югары баллар туплады. Бүген алар биредә. Каршы алыгыз, Казан шәһәренең Казан федераль университеты каршындагы Шәһабетдин Мәрҗани исемендәге икенче татар гимназиясе укучысы Альмира Зыятдинова. Сәлам, Альмира. Сәлам. Саба районы Сәләтле балалар мәктәбе укучысы Зилә Исхакова. Хәерле көн, Зилә. Сәлам. Кызлар икесе дә белемгә омтылучан һәм бик тапкыр. Бүгенге уен нәрсә күрсәтер икән? Тизрәк шуны ачыкларга керешик. Кәефләрегез ничек? Нинди кәефләр белән уенга килдегез, кызлар? Әйбәт. Яхшы, әмма мин дулкынланам. Ни өчен дулкынлан? Ай, финал өчен дә куркыныч. Финал куркыныч, ләкин моңарчы турларда сез үзегезне бик яхшы күрсәттегез, шуңа күрә дулкынланырга кирәкми. Каникулларда бәйгегә әзерләнү ничек узды, ничек барды, шуны сөйләгез әле. Э, мин өйрәнгәндә ул вакытта лагерьдәем. Мин миңа анда өйрәнергә әзрәк авыррак иде. Әмма минемчә, мин әйбәт өйрәнеп килдем. Әзерләндең. Әйе. Яхшы, Альмира. Мин инде июль башыннан әзерләнә башладым һәм, мәсәлән, бер көнгә ул бер тема. Ярый, шулай да нинди сораулар сезне куркыта? Ә нинди темаларга сез җиңел генә җавап бирәбез дип уйлыйсыз? Мин шәхесләр темасын яхшы беләм дип уйлыйм, чөнки мин тарих һәм әдәбият белән кызыксынам. Әмма мине география турында география турында сораулар бик куркыта, чөнки мин география буенча бик яхшы белмим. Мин бераз географик сораулардан куркам. Чөнки башка өлкәләрне мин беләм дип уйлыйм. Яхшы, кызлар, мин сезнең фикерләрегезне аңладым. Һәр барыгызга да уңышлар телим. Сез әзерме? Әзер. Шулай итеп, без сезнең белән Акыл Батл тапшыруының финал өлешен башлыйбыз. Беренче турда шулай ук сезгә өч сорау әзерләп куелган. Балларны үзегезгә үзегез куясыз. Игътибарлы булыгыз, җавапларыгыз дөрес булган очракта алар сезнең исәбегезгә була. Юк икән инде, исәбегездән алырга мәҗбүр булабыз. Шулай итеп, кызлар, сез әзер булсагыз, беренче сорауны яңгыратам. Заманында илдәге беренче тавышка, менә дигән дикторга әйләнгән шәхес. Зилә, беренче булып син җавап бирәсең, ничә балл куясың? Мин үземә 10 балл куям. 10 балл. Мин дә үземә 10 балл куям. Кабул иттем. Димәк, җавабы якта. Димәк, беренче тавыш булган кешене ачыклыйбыз. Юрий Левитан, Аркадий Гайдар, Иван Пущин, Евгений Чернышов, Николай Пирогов. Э, минемчә, э, минемчә илнең беренче тавышы ул Юрий Борисович Левитан. Э, чөнки аның бик бик каты тавышы булган, әмма аның диалектик оконье булган инде. Һәм ул аның тырышыла, аның ул бик каты тырышкан үзенең диалектик оконисын бетерер өчен ул бик каты тырышкан һәм шуның өчен ул җир ой безнең илнең беренче тавышы булган. Шуны исем биргәннәр. Әйе. Дип саныйсың син. Ярый, Левитан диде Зилә. Ләкин бу шәхесләр арасында тагын танылган шундый шәхесләр бар бит. Аларның берәрсе була алмыймы синеңчә? Юк. Ярар. Альмира? Мин Зилә белән килешәм. Ул Юрий Левитан. Ул диктор һәм шулай ук СССР халык артисты булган. Бөек Ватан сугышы башлануы турында игълан иткән һәм шуның Бөек Ватан сугышы беткән турында да ул да игълан иткән. Дөрес, кызлар, Юрий Борисович Левитан чын мәгънәсендә кешеләргә гадәттән тыш йогынты ясау көченә ия булган. Халкыбызның фашистлар өстенә э, җиңүгә ирешүе турында хәбәрне җиткерү дә Левитанга гына йөкләнгән була. Афәрин, дөрес җавап бирдегез, унар балл икегезнең исәбегездә. Дәвам итәбез, киләсе сорау. Вая ул нәрсә? Мин 10 балл куям. Яхшы, Зилә. Мин дә шулай ук 10 балл куям. Кабул иттем. Вая ул нәрсә? Плауннарның очындагы споралы башакчыклары, плаунның тармакланган бәбәкләре, абаганың нык телгәләнгән яфраклары, абаганың спорангилар җыелмасы, наратбашларның көрән бәбкәләре. Минемчә, вая ул абаганың спорангийлар җылылмасы. Минемчә, ваялар ул абаганың нык тәңгәләнгән яфраклары. Ә дөреслектә, вая ул абаганың нык тәңгәләнгән яфраклары. Кызганыч, Альмирада 10 баллны алырга мәҗбүр булабыз, Зилә өстенә 10 балл өстәлә. Шулай итеп, чираттагы соравыбызга күчәбез. Кояштан якынча 150 миллион километр ераклыкта урнашкан планета. Сорауга беренче булып Зилә җавап бирәчәк. Ничә балл куясың? Мин үземә 5 балл куям. Альмира? Мин үземә 6 балл куям. 6. Җавап вариантлары Марс, Меркурий, Җир, Юпитер, Венера. Минемчә, бу Җир. Дөрес җавап Җир. Җир дип саныйсың. Әйе. Яхшы, кабул иттем. Мин дә Җир дип уйлыйм, мин дип. Җир дип уйлыйсың. Әлбәттә инде, без сезнең белән чыгып үлчи алмыйбыз. Кайсы планета чыннан да 150 миллион километр ераклыкта урнашкан икән Кояштан. Ләкин Җир Кояшка якын планеталарның өченчесе. Шулай бит? Әйе. Аның орбитасы Кояштан якынча 150 миллион километр ераклыкта урнашкан. Җир өлешенә Кояш яктысы һәм җылысының аз микъдары гына туры килә. Кояштан нәкъ менә шундый ераклыкта булуы Җирне артык кызудан һәм артык туңудан саклый. Афәрин, кызлар. Шулай итеп, без сезнең белән беренче турга йомгак ясыйбыз. Әлегә Зиләнең өстенлеге. Шулай итеп, кызлар, без сезнең белән икенче турыбызны башлыйбыз. Икенче турда сезнең һәрберегезгә дә бишәр тезис әзерләнгән. Һәрбер дөрес җавабыгыз өчен сезнең исәбегездә 5 балл булачак. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Күп итеп баллар эшләү мөмкинлеге. Шулай итеп, бу турда сез барлыгы 25 балл эшли аласыз. Альмира, иң беренче синең белән уйныйбыз. Икенче турны сиңа тәкъдим ителгән тезислар. Явым төшемнәрнең күләмен высокомер белән үлчиләр. Алтын Урда 200 ел яши. Шахматның ватаны Кытай. Су үсемнәр югары төзелешле үсемлекләр һәм соңгысы юкка, юктан, тиккә, сәбәп, максат рәвешләре. Минемчә, дөрес тезислар ул беренче явым төшемнәрнең күләмен осадкомер белән үлчиләр. Икенче шахмат ватаны Кытай. Өченчесе су үсемнәр югары төзелешле үсемлекләр һәм юкка, юктан, тиккә, сәбәп, максат рәвешләре. Ә Алтын Урда 200 ел яши, ул дөрес түгелдер. Явым төшемнәрнең күләмен осадкомер белән үлчиләр. Чыннан да шулай. Шахматның ватаны Кытай түгел, ә Һиндстан. Су үсемнәр югары төзелешле үсемлекләр түгел. Алар түбән төзелешле. Юкка, юктан, тиккә, чыннан да сәбәп, максат рәвешләре. Ә Алтын Урда 200 ел яши. Син ике дөрес җавап бирдең, шуңа күрә син бу турда 10 балл эшли алдың. Зилә, хәзер инде синең чиратың. Тезисларны сайларга. Димәк, сиңа тәкъдим ителгән тезислар. Су саклагычлар ясалма сулыклар. Моряклар ераклыкны узеллар белән үлчи. Вавилон иленең иң куәтле патшасы Хаммурапи булган. Россия Федерациясе гимны авторы Сергей Михалков. Җирән гөмбә, ал гөмбә, көпшәле гөмбәләр. Минемчә, су саклагычлар ул ясалма сулыклар дигән тезис дөрес. Икенчесе, моряклар узеллар белән Моряклар ераклыкны узеллар белән үлчиләр. Минемчә, бу тезис дөрес түгел. Вавилон иленең иң куәтле патшасы Хаммурапи булган. Әйе, минемчә, бу тезис дөрес, чөнки Хаммурапи ул беренче династиясенең алтынчы патшасы булган. Дәвам итәбез. Россия Федерациясе гимны авторы Сергей Михалков. Әйе, минемчә, бу тезис шулай ук дөрес. Һәм соңгы тезис җирән гөмбә, ал гөмбә, көпшәле гөмбәләр. Минемчә, бу тезис дөрес түгел. Син бөтен тезисларны да дөрес әйттең. 25 балл синең исәбеңә була. Икенче турыбызга да йомгак ясыйбыз. Бераз гына ялгышулар да булды. Ләкин әйдәгез кәефне төшермик. Өченче турыбызны башлыйбыз. Ул инде безнең тәртип төз дип атала. Бүлмәгездә һәрвакыт тәртипме сезнең? Әйе. Бүген инде әйдәгез хронологик тәртипне төзербез. Беренче булып, Зилә, син өченче турны уйнаячаксың. Димәк, сиңа Мәскәү князьләре исемлеге бирелгән. Шуларны идарә итүчеләрне хронологик тәртиптә тезергә кирәк булачак. Димәк, алар Иван Калита, Юрий Данилович, Дмитрий Донской, Даниил Александрович, Василий I. Минемчә, беренче ул Даниил Александрович, аннан соң Юрий Данилович, аннан соң Иван Калита, аннан соң Дмитрий Донской, аннан соң Василий I. Сорауларым юк, барысы да дөрес. Афәрин. Иң беренче князь ул Даниил Александрович иде. Аннары Юрий Даниилович, өченчесе Иван Калита, дүртенчесе Иван Калитадан соң Дмитрий Донской һәм соңгысы Василий I. Афәрин. Икегез дә бу турда дөп-дөрес җавап бирдегез. Инде киләсе турыбызда без сезнең белән темалар сайларбыз. Шуңа күрә яхшылап уйлап бетерегез. Дүртенче турыбызны башлыйбыз. Бүген сезгә өч тема тәкъдим ителгән. Зилә безнең баллары күбрәк, шуңа күрә ул беренче булып тема сайлаячак. Менә ул темалар. Кошлар, елгалар, таулар. Кайсы теманы сайлыйсың? Мин елгалар темасын сайлыймдыр, чөнки кошлар темасы миңа бик якын түгел, һәм тауларны да мин бик яхшы белеп бетермим. Елгаларны яхшы беләм син. Әйе. Яхшы тикшерербез. Альмира, син? Ә мин кошлар темасын сайлыйм. Чөнки ул минемчә таулар темалардан җиңелрәк булырдыр. Син безнең әлегә өстенлек белән бардың, шуңа күрә елгалар темасын сайладың. Хәзер инде синең белән без елгалар темасына тукталабыз. Димәк, сиңа мин 4 сорау әзерләдем. Һәр сорауның җавап варианты бар. Дөрес җавап бирсәң 5 балл синең исәбеңә була. Шулай итеп бу турда син 20 балл эшли аласың. Димәк, беренче сорауны тәкъдим итәм. Елга икенче бер елгага, күлгә яки диңгезгә койган урыны ничек атала? Елга үзәне, елга башы, елга тамагы, елга системасы. Минемчә, бу сорауга дөрес җавап ул елга тамагы. Елга тамагы, чыннан да, икенче бер елгага яки күлгә, диңгезгә койган урын елга тамагы дип атала. Дәвам итәбез. Муррей елгасы кайсы материкта урнашкан? Австралия, Африка, Евразия, Көньяк Америка. Минемчә, Муррей елгасы Австралиядә урнашкан. Муррей Австралиянең иң зур елгасы, ул кипми, әмма аның су күләме ел әйләнәсендә кискен үзгәрешләр кичерә. Дөрес булды бусы. Дәвам итәбез. Өченче сорау. Амазонка һәм Конго елгалары нинди су белән туена? Бозлыклар, яңгыр сулары, җир асты сулары, кар сулары. Амазонка һәм Конго яңгыр сулары белән туклана. Туена. Туеналар. Амазонка һәм Конго елгалары чыннан да яңгыр сулары белән туена. Дөрес булды бу. Дәвам итәбез. Соңгы дүртенче сорау. Идел елгасының озынлыгы 3530 километр, 3350 километр, 3145 километр, 3685 километр. Минемчә, Иделнең озынлыгы ул 3685 километр. Иң озын ераклыкны алдым инде син монда, ләкин Идел типик тигезлек елгасы, аның озынлыгы 3530 километр. Идел елгасының башы аның тамагыннан нибары 250 метр биектәрәк ята. Шуңа күрә елганың агым тизлеге секундта 1 метрдан кимрәк. Без синең бүген кошларның төзелешенә тукталырбыз. Шулай ук кошларның төрләрен санарбыз, барларбыз. Кошлар бар икән. Һәм инде, әлбәттә, иң кечкенә кошларны искә төшереп үтәрбез. Син әзерме? Әзер. Миннән сиңа бер сорау. Киттек. Кошларның йөрәге ничә камералы? 2, 3, 4, 5. Кошларның йөрәге 4 камералары. Камералы. Бу бик дөрес. Кошларның йөрәге чыннан да 4 камералы. Афәрин, дәвам итәбез. Бер кайчан да бер ояга 2дән артык йомырка салмый. Сәгатенә йөзләп йонлач кортларны ашап, урмандагы бик күп агачларны коткарып кала. Кайсы кош турында сүз бара? Тухран, күке, карлыгач, тургай. Бер кайчан да бер ояга 2дән артык йомырка салмый. Минемчә, күке ул ояга икедән артык йомырка салмый. Безнең якларда яшәүче ана күкеләр бер җәйдә 20-25 йомырка салалар. Йомыркаларын чит ояларда калдыралар, чөнки аларның үз оялары юк, оя кормый. Үзләре бер кайчан да бер ояга икедән артык йомырка салмый. Бик дөрес җавап бирдең. Дәвам итәбез. Өченче сорау. Кайсы кош күчеп йөри? Күчмә кош. Югыйсә. Чыпчык, песнәк, кара бүрек, карга. Минемчә, күчеп йөрүче кош ул кара бүрек. Яхшы, чыннан да кара бүрек күчеп йөри. Җир йөзендәге иң кечкенә колибри кошының авырлыгы күпме? дип яңгырый чираттагы соравыбыз. 1,6 грамм, 3 грамм, 2,8 грамм, 1,9 грамм. Колибри кошының авырлыгы 1,6 грамм. Әйе, колибриның авырлыгы нибары 1,6 грамм, озынлыгы 55 миллиметр. Кечкенә булуга карамастан, көнгә үз авырлыгына ике тапкыр артыграк ризык ашый, нектар белән туклана. Сәгатькә 80, 80-нән алып 100 километрга кадәр оча ала. Оча ала. Афәрин, бик дөрес җавап бирдең сорауларга. Син бу турда безнең 20 балл эшли алдың. Бик яхшы нәтиҗә күрсәттең. Кызлар, икегезне дә тәбриклим. Сез бик зур эш башкардыгыз. Бик катлаулы сорауларга да, җиңел сорауларга да бик яхшы гына җавап бирдегез. Шуңа күрә киләчәктә сезне уңышлар телим. Укуларыгыз гөрләп барсын, бәйгеләрдә катнашыгыз, Шаян ТВны карагыз, иң шәп бала булырсыз. Киләсе чашларга кадәр уңышлар сезгә. Сау булыгыз. Акыл батл ул минем яраткан тапшыруым. Бу тапшыруга әзерләнгәндә мин э, күп э, әйберне, әйберне белдем. Белмәгәнне менә хәзер беләм инде. Э, мин беренче турга февральдә килдем һәм хәзер инде август башлана. И бу вакыт Ничектер тиз генә үтеп китте. Мин Акыл батылда җиңгән өчен бик шат. Мин моны көтмәгән идем. Мин беренче турда ук төшеп калам дип уйлаган идем. Сезгә дә әйтәсем килә, сез берәнди шоуга барсагыз, куркып тормагыз, чөнки бар әйбер сезнең кулларыгызда, сез булдырасыз.